Исәнмесез, безнең караучы тамашачы дусларыбыз. Бүгенге безнең кунагыбыз бик тә танылган, күренекле шәхес дип әйтсәм дә ялгышмам. Тәртип радиосының башкарма продюсеры Айваз Садыров. Бик улуладыгыз әле сез күренекле дип, мин әле шушы үрләргә барып кына ятуым, сез миңа аванслаплык җибәрдегез, бик зур рәхмәт. Ну, Айваз, менә минем шундый теге күренми торган гаятым бар. Мин перспективалы кешеләрне алдан күрәм. Чөнки сиңа карата ихтирамым зур. Чөнки син инде медиа сферада күптән, син инде килеп чыккач, менә теге ниң бар шундый, урысча әйткәндә шәп энергетик. Рәхмәт, рәхмәт. Менә сиңа беренче соравым, театрга синең мөнәсәбәтең ничек? Минем театрга мөнәсәбәт тулайым алганда, тулайым гына түгел, нәсел белән караганда уңай. Чөнки әни үзенең мәктәптән соңгы уку дәвамын уйлаганда сайлау алдында калган. Я театральныйга барырга, яисә аш-су һөнәрен сайларга име. Һәм менә таныш дус кызыгына аны шушы театр дөньясыннан тартып алган дип саныйм. Мин аны үкенечле, чөнки әнинең гомер буе театрга мәхәббәте булган. Гомер буе ул актерларны, актрисларны карап, аларга сокланып, мөкибен китеп, үзен актрис тойган. Мин менә иманым камил, әгәр дә театральныйга кирип, шушы дөньяга, театр дөньясына кирип киткән булса, бүгенге көндә сәхнәләр тоткан актриса булыр иде минем әни дә. Чөнки әнинең әтисе дә дәү әти була инде минем мәрхүм. Ул бик җыр телле, мәзәк сүзле кеше иде. Безне үскәндә дә көлдереп, кызык итеп, теге үзенең барлык актерлык, табигый актерлык осталыклары белән җәлеп итеп үстерә торган иде. Шуңа күрә үземә килгәндә дә әндән күчкән миңа иҗадилык. Шуңа күрә мин яшь студент шакта Арчапет киләтендә безнең яшьлек студиясе бар иде. Нурия апа җитәкләгән. Анда уйнап, анда катнашып, шуңа күрә мин театр дөньясында теге официаль мин беркетелмәгән булсам да, мин аңа якын, мин анда театр дөньясы миңа һәрвакыт якын иде. Димәк, синдә театраллык рухы бар. Бар, ләкин менә актер буласың килдеме дигән сорау бирсәгез, андый җавабымда әзер минем. Әйе, андый да уйларым бар иде. Инде миңа да менә укып бетергәннән соң сайлау алдына баскачтын, мин шулай ук бәлки актерлык буенча китим микән әллә дигән шундый уйлар да бар иде. Һәм күрәсез, менә язмыштыр инде, бу елга илтмәде. Ләкин рәхәмән күңелдә килгән саен мин үземне сәхнәдәге актерларны күрәм дә, мин дә бит шушылар арасында булырга мөмкин идем дигән бер аккөнләшү дә, шундый теге уйда килеп үтеп китә башта. Ну, мондый формадагы минем соравым булачак сиңа, ләкин башка төрле консенсумрак. Менә без бит инде Кәрим Тинчурин театры бинасында, тарихи бинада утырабыз. Кәрим Тинчурин театрының спектакльләрен караганың бармы? Спектакльгә гомумән җиргә вакытың җитәме, дияме, син бит инде эш белән мәшгуль кеше. Эш белән мәшгуль дип әйтү бик төртеп әйтү булды ил сорабын, чөнки без сөйләшкән идек кичә төшерергә язманы. Тагын пиште ул имәбез. 2 көн әле аның вакыты гына билгеләдек. Чыннан да менә өйләнгәч, әле ул тагы да шушы вакытның тарлыгы аңлашылды. Өйләнгәнче күбрәк йөридем. Казанның барлык театрларын, татар театры булды, рус театры булды, мин бик яратам йөрергә. Тинчурин театрына шулай бик еш килә идем, һәм өйләнешкәч кенә эш һәм эштән калган вакыт гаиләгә бирергә тырышам инде. Тинчурин театрына йөргәлим. Бу калган театрларны аерып әйтүем түгел, чөнки бөтенесендә мин хәзер йөргәлим статусында. Ләкин шундый көн җитәр дип көтәм иде хәзер алайса. Кызыбыз үсеп җиткәч, аны җитәкләп баргач, менә анда инде рәхәтләнеп йөрербез дигән уйлар. Яхшы. Син инде теге төрттерәсең дип буена, юк төрттереп әйтүем түгел иде. Ни өчен? Чөнки татарда шундый әйтем бар бит безнең милләттә. Кадерле кунак көттереп килә ди. Кадерле булу рәхәт. Тинчурин театрының спектакльләрен бик яратам. Әле шуңа өстәп актерлары белән бик яхшы таныш. Әле сезнең актерларыгызны өйләндергәндә кеше мин Зөфәт Закировны туй алып барган егет мин. Шуңа күрә мондагы аеруча хәзерге яшь состав минем бик яхшы танышлар. Бер актер безнең ул сездә дә бездә дигәндә Илфан безнең Шихапов дип әйтәсе иде.
Илфа Хафизов тәртип радиосында эшли, безнең тәртип радиосында эшли, иртәнге радиода. Шуңа күрә безнең гел тоташып тора юллар. Менә хәзер дә килеп утырдым бит әлеме? Һәм нинди спектакль аеруча ошый дисәгез, менә спектакльнең исемен төгәл хәзер формалаштыра алсам, безнең көннәр дип дәвам итә. Нинди спектакль әле ул? Безнең көннәр. Безнең көннәр. Миннән сорасаң, мин үзем дә күптән түгел эшлим театрда. Хәзер әйтәм. Менә башы бар име? Безнең көннәр бу ремейк дип атарга кирәк. Егетләр, кызлар музыкаль уен коралларында уйнап, барабанда, пискуновлар барабанда уйнап, гитарада егетләр баянда уйнап. Менә оныттым инде исемен. Безнең көннәргә күчерелгән шуның. Яхшы, минем үземә дә үзебезнең театр репертуарын яхшылап өйрәнергә сәбәп. Рәхмәт. Минем хәтер кайбер вакытта менә шундый сбойлар ясый. Менә Айваз тагын шундый бер соравым, син инде чынлап та син педагог кешеме? Педагогик килиятеме дирәк. Мин үзем дә андый нием бар, белемем бар. Укытучы деген диплом. Мәктәптә эшләмәдем генә. Мин дә мәктәптә шул практика вакытында гына эшләдем. Мөгаллимлек минем күбрәк хәзер шул безнең журналистика факультетында күбрәк эшкә җигелә. Соравым шундый, менә ничек уйлыйсың? Театр тамашачыга педагогик яктан йогынты ясыймы, юкмы? Һичшиксез. Театр яктылыкка нурга илтә дип безнең Тукаебыз тикмәгә генә әйтмәгән. Театрның аның беренчел, бәлки максаты һәм куйган юлы өйрәтү, агарту, милли агарту дигән сүз бар иде бит әле. Элегрәк ул халыкка үрнәк, тормыш үрнәкләрен күрсәтеп, халыкка беләсезме, педагогның остасы нинди була ул? Менә шундый бул, мондый бул дип өйрәтүче түгел. Педагог ул нидер мисал күрсәтеп, сөйләп, акыллы укучы үзе фикер ясарга тиеш. Менә шундый педагогның гына аның шын осталыгы күренә. Театрда шулай бит. Тегеләй эшлә, булай эшләмә дип өйрәтми театр. Күрсәтә, тамашачы үзе уйлап бетерә, үзе фикер ясый һәм үзе өйрәнә. Менә бәлки ул яктан әле педагогның шын мәгънәсендә остасыдыр әле театр. Менә шуңа күрә син тегесе кузгаткач инде безне бит шулай өйрәттеләр дип педагогика фәненнән шәхси үрнәк дип әйме? Үзең үрнәк күрсәтергә. Әлбәттә. Шәхси яки башка булган матур үрнәк ул булырга мөмкин, тискәре үрнәктә. Спектакльдә да бар, уңай герой, тискәре герой. Халык үзе аңларга тиеш. Но барыбер бит инде шул тискәресендә яхшы нигә буразнага кертә дигән сүз. Шуннан соң тагын шундый сорау белән син бит инде медиа хезмәтендә эшләүче кеше гомер буенча. 33 яшьлек гомерем буе дип әйтсәк. 33 яшь шактый гомер инде ул. Ул кешенең чынлап торып, аңлап, җитлегеп эшли торган вакыты, яшьлеге бар, тәҗрибәсе бар, тышкы кыяфәтендә килешлек, шуңа күрә иң әйбәт яшьләрнең берсе 33 яшь. Аннан соң менә шундый ничек уйлыйсың? Менә медиа, интернет, телевидение бик көчле бит инде хәзер бөтенесе. Театрга янамый микән бу, ничек уйлыйсың? Юк. Бу ике дөнья, алар беренчедән ике өслектә һәм бәлки әле параллельләр. Менә интернет дисез, медиа дисез. Театрда бит әле интернетка керә һәм төрле юллар белән керә. Москва слезам не верит кинофильмындагы бер фраза искә төшә мине. Нәрсә дигән, театрлар булмаячак, сплошное телевидение дигән. Через 20 лет вытеснит. Ләкин күреп торуыбызча 20 елда узды, 40 елда уза, 100 елда узыр, ләкин театр үз урынында калды. Чөнки театрдагы тамашачы белән актер сәхнә арасындагы якынлыкны, энергияны аны экраннар биреп бетерә алмый. Менә хәзерге көндә без бит инде менә самоизоляциядә безне өйрәтте, интернет аша аралашырга, видео аша, хәтта эшләрне дә менә Zoom аша, төрле технологиялар аша эшләргә өйрәттеләр кешене, ләкин кешегә барбер хас энергетик алмашы бер-берсен күреп, тоеп,
Менә без дә сезнең белән телефондан гына барышып утырмыйбыз, күрешеп, бер-беребезгә карап, һәм бу гомумән икенче тойгылар бирә, гомумән икенче хис бирә. Театрда шулай. Нинди генә менә кино үз жанры булсын, интернет үз жанры булсын, театр үз жанрында кала бирәчәк һәм аның теге кайбер прогрессив экспертлар әйтүенчә ниндидер азагы юк. Ул киресенчә ул трансформацияләнә һәм яхшырачак кына. Ул бетмәячәк. Ул тагы да яхшырып, яңа формалар алып, тагы да күбрәк җәлеп итәчәк тамашачыны. Менә монда мин синең белән тулысынча килешәм. Чынлап та күзгә күз карашып, аралашудан да яхшы нәрсә юк. Кеше бит инде шулай яратылган ул. Ул кеше аерым гына яши алмый. Бары тик күмәк булганда яхшы яхшы. Әлбәттә. Әйе. Аннан соң менә тагын әйтеп кайтыйм әле, синең фамилияң. Менә интернетларда бөтен җирдә языла, урысча языла бит инде күпчелек. Кыска ик буелмый да Садыров килеп чыга. Матур түгел, татарча караганда. Гомумән ишетеп Садыров матуррак. Син үзең маңа ничек карыйсың? Бу фамилияга килгәндә, гомумән аның үзенчәлекле тарихы да бар. Минем бабайның исеме Гали бабайның әтисе була инде. Әтинең бабасының әтисе була. Ул Сабир булган. Авылда ике Сабир булганлыктан аның берсен бутанасы өчен Садир дип йөртә башлаганнар. Бу Садир дигән исем булган бик сирәк. Ул Казакстан якларында күбрәк очрый. Шулай дип татарлар мен ишеткән юк гомумән. Һәм менә шуннан калган фамилия бу. Аны Садыров дип тә, Сабиров дип тә, Садыков дип тә минем һаман бутыйлар, чөнки мондый сирәк фамилияларга хас күренеш инде, әйме? Әлбәттә, паспорт буенча хәрефе язылган, паспорт өстәлендә языла шулай. Дәвам итә бит инде ул, әйме? Һәм рус алфавитасы буенча карасак, ул Садыров дип укыла. Ләкин татар акчасында ул Садыров килеп чыга. Шуңа күрә мин һичшиксез татарча анда кыскай булырга тиеш дим, һәм татар басмаларында да кыскай белән куюларын сорыйм. Һәм үзем дә шулай язам. Татар контекстында язылганда. Бу әйбәт килеп чыккан дип уйлыйм мин үзеңчә. Менә ул Сабиров булса, Сабировлар күп. Әле сәхнә өлкәсендә генә карасак кына да, әйме? Әйе, бүгенгесекендә Садыров син бер үзең. Әйе, Айвазда бер үзең. Әйе, Айвазда бер үзең. Татарда Айваз дигән Кавказ исеме. Ну, исемдә дә дирәк бар Кавказлык. Кавказлык кына түгел. Беләсезме, бу ниндидер бер мин моны мультикультуралы дип атыйм. Чөнки мин Казакстанга барсам, мине казаклар үзләренә китеп калды. Бер zaman аэропортта басып торам, бер казак килде дә, мин казакча нәрсәләр сорап маташам. Мин шулай үземне алар каршында бигрәк тә теге уңайсыз хәлдә калдырасым килмәде. Дип башкына чайкадым да, бер сүз әйтмәдем, китеп бардым. Теге казак, ләкин асты яшәп торган казак дип кенә уйлап калдылар инде. Таиландка барган идем, Таиландта мине таец дип, тайлы дип уйлап, шулай ук җирле халык минем белән тай телендә сөйләшеп маташкан иде. Ул вакытта әле чәчне мин кыскайтып кистем, җәйкен иде бу. Йөзем каралган. Шуңа күрә менә бу азиат расылы, менә сез әйткән Кавказ, ул минем төрекләргә барсам инде мин гомумән мине төрек белән бутыйлар. Бер zaman шулай Төркиягә ял итәргә баргач, бер татар апам килеп чыкты минем каршыга. Мин бит сезне беләм ди. Мин әйтәм. Беләсездер инде күңелләр чылнып китте, мин мине таныды дип, шалтандым бит инде. Сез бит телевизордан чыгыш ясыйсыз. Әйтәм, булгалы инде мин әйтәм. Кем әле сез, кем әле? Әйтәм, кем мин? Беләмисезме, беләм, хәзер әйтәм. Сез бит Батулла малай. Теге аның да менә Рабит абый Батулланың Нурбек исеме бар, әйме? Йөзем менә шушы төрек, әйе, баран үзендә. Кавказлык бар име, һәм мин дә аның белән еш бутыйлар. Шуңа күрә менә шундый хәлләргә калап тарыйм мин еш кына үземне тышкы хәятым. Минем үземне дә еш бутыйлар. Мине күбрәк Искәндәр Сираҗи дә бутыйлар. Әле сакалда үзенә эшли. Әйе. Siz İskender Siraji bir tane deyip yani kilişler küp buldu. İskender'ini benim bile butuylar iken. Bu şaşlık bulaydı o. Bir gerek de proporsiyalar orta bargan vakitte dergeyinde. Ne? Eybet mene bu engeme mina şey eybet itip rahatlanıp şimdi gönülden oturabız yaşayıp eyme. Mene senin yüzün şınapta Medeni, ул син тумыштан шулай туган, менә фильмларга бик әйбәт барыр иде уйлыйм, менә синең теге теләсәнеңдә шундый яхшы, кызыклы, яхшы героймы? Яисә начар героймы? Характерлы рольләр сиңа әйбәт барырга тиеш дип уйлыйм. Күптән түгел
шушы темага кирип кеткенбиз экен инде. Миңа шундый тәкъдим белән чыкканнар иде, хәтта ки Ибн Фадлан дип аталучы кинофильм, бу безнең татар Булгар иленә ислам динен алып килүче илче, аның турында һәм менә безнең бит инде 1100 еллыгы татар Булгарның ислам динен кабул итүгә, шуңа күрә шул хөрмәттән хәзер фильм төшерелә. Тинчурин театры актерлары да катнашканда. Зөлфәт, ялгышмасам, тагын кайсыдыр бер икесе. Мине анда шулай бер рольгә чакырганнар иде. Шулай минем теге әзрәк гарәп йөзе булганлыктандыр инде күрәсең. Типаж буенча, ләкин минем анда туры килә алмады. Анда чөнки съемкалар монда Казанда гына түгел, Өзбекстанда да төшерелергә тиеш иде, Самаркандта ялгышмасам. Шундый теге ярты елга сузылып торган шундый съемкалар иде, шуңа күрә миңа кызганыч башларга туры килде. Менә шул Азиядә булган бер төрле зыялы кеше кыяфәте бик әйбәт туры килде икән. Тискәре күрә алмыйм мин синең йөзеңдә. Бары тик шундый зыялы, теге нәзакәтле, нәфис кеше. Шуңа күрә менә театр дигәннән инде тагын шул синең тегәнең театрга хыялланган бабаң җыр кеше булган, шаян кеше булган. Менә чынлап та күңелеңдә бүгенге көндә театрда берәр төрле роль уйнап карарга теләк бармы? Бар, әлбәттә бар. Монда аңлашыла бу җавап юк була да алмый иде. Чөнки менә минем шуны сизгәнем бар. Радиоларда да бик еш кына, менә Татар радиосында күбрәк сизелә иде инде, алып киләләр җыр. Алып килә берәр абзан дип әйтәйек без аны, Татар телендә. Зур уңышларга ирешкән берәр бизнесмен, эшмәкәр, табиб, җыр яздырып килә бу. Алдылар бик күп. Безнең минем җырны куеп булмасын икән дип. Җырны тыңлыйсың, кайберләре чыннан да моң ята һәм нидер сәләтен күрәсең, һәм акчыта кызыксына башлыйсың. Сез бит гомумән икенче дөнья кешесе, ничек сез нинди теләк, кайдан туды сездә бу теләк дигәч, әлеге кеше үзенең яшь вакытта, нәкътә яшь вакытта шушы җыр сәнгатен, иҗат дөньясын бик якын итү ачыклана. Бары тик ниндидер факторлар аркасында, кемнедер әти-әнисе, улым кем иҗат белән кемнең акча эшләгәне бар табиб булды, табибка җибәрә, кемдер дөньяның матавыклыгы вакытында сүздә юк, тик яшәргә кирәк, ашарга кирәк, шуңа күрә бизнеска кирип китә. Теләк яши кешедә, гомер буе яши, һәм инде ул канат каккач, инде теге өлгергәч, аны хәзер ниндидер рухи ихтияр, теләк җитәкли башлый. Һәм шуңа күрә ул җырлар яздыра. Безнең бит прокурорлар бар, җырчы прокурорлар. Рафис Габдулганиев, шулай бар табиблар. Менә минем дә нәкъ шушы депутатлар бар. Аларның төрлесе әлбәттә сәләтләре төрле. Чөнки анысы бит еллар буе шомартып бармасаң, укымасаң, ул сәләттә син көн сайын шөгыльләнә. Шуңа күрә минем дә менә шушы яшь вакытта гынадыр омтылыш, шуңа сәбәле генетик дип әйтик инде, омтылыш ул һәрвакыт бар. Шуңа күрә театрда бик, спектакльдә бик теләп берәр рольдә катнашыр идем мин. Эпизодик роль булса да. Ну, сине барсы да алда дип әйтәсе килә, чөнки тормыш бит инде ул сикертәле, я булай күтәрелә, я әзрәк төшеп тора дигәндәй, тормакланып китергә мөмкин. Булырга да мөмкин. Әле шуңа өстәп әйтү бузуымча, театрлар төрле экспериментларга бара бит. Бүгенге көндә театрның шунысы шимиңа, аның калыбы, аның кадәр катгый түгел. Элегрәк менә постановкалар, спектакльләрнең аның нидер бер калыбы, рамкасы була торган иде. Хәзер киресенчә һәрбер театр экспериментларга бара, үзенчә теге уйлап таба. Шуның белән дә ул күңелле. Шуңа күрә мин аптырамыйм, әгәр көннәрдән бер көнне теге яки бу татар театры актер булмаган, бәлки башка профессия вәкилләре, бәлки сүз әйтмешли медиа шәхесләрне чакырып, алар белән эшләсә спектакльләр. Менә шул искәчә минем Ольга Бузова, ул ялгышмаса хәтта зур театрда, зур театрда хәтта махсус спектакль бар. Ул инде зур ни гауга, тавыш чыгардан анда катнашуы. Ләкин тавыш чыгару да аңларга кирәк. Бу тавыш чыгу бәлки файдага булгандыр, кем өчендер? Чөнки бүгенге көндә менә шушы кара пиарда, нидер теге скандалларда кызганыч шамасын белмәсәң, үзенекен эшли һәм тамашачыны китерә. Монда да аңларга кирәк төрле. Бәлки шуның өчен эшләнгәндер. Шуның өчен эшләнгәне тәгаен инде аны.
Yani ну bizim Tatar ул хәтлек андый кара пиарларга барып җитмәсен дип. Мин кара пиарлыктан әйтмим, Ona da mesela артист яки башка кешене чакыру. Yok, motor итеп ул Мәскәүдә күптән кулланыла, медиа кешеләрне, җырчыларны, иләрне кулланалар. Кинода дип әйтик. Бик ихтимал. Шуңа күрә оңышлар сиңа әлбәттә бу. Менә хәдис җиттеләр шуңа сәбәбе, бәлки берәр режиссер туктан чынлап та Айвазның йөзе бит. Менә шушы рөлгә кеше эзләгән инде. Булырга да ничек бу. Амин. Анасын теге син әйттең бит әле, алып киләләр дип, табиблар, диләр. Анасын шул ук син искә төшергән теге Москва слезам не верит дигән фильмда хәтерлисеңме, теге Гоша нәрсә ди. Бөтен кеше бит җитәкче булып бетә алмый дип шуның шикелле. Бөтен кеше инде җырлап, җырчылар булып бетә алмый, бөтен артист булып бетә алмый, бөтен кеше җырчы, артист булып бетсә, актер булып бетсә, нәрсән кемгә эшләргә кала имен. Атып капшын кем сала. Атып капшын кем сала, дөрес. Инде тагын бер минем традицион сорауым. Син инде барыбер шактый гына медиа өлкәдә эшләп, тәҗрибә туплаган кеше, бөтен сәнгатьне аңлыйсың, чөнки син җырчылар белән күп мөнәсәбәттә булган кеше, бигрәк тә радиода эшләгән даими, театр артистлары белән дә син таныш. Менә иши уйлыйсың, үзеңчә син белгәнчә театр сәнгатенә берәр төрле киңәшең бармы, юкмы? Или теләгең шундый булсын иде дип, менә булай булса яхшы булыр иде дигән. Бу очракта мин беренчедән эксперт түгел, ниндидер теге киңәш әйтергә име, теләк буларак әйтә алам, теләк буларак әйтә алам. Шуннан да менә хәзерге дөнья шаукымында беренчедән үз йөзләрен югалтмасыннар. Чөнки шундый куркыныч бар. Бу мен бу театрга гына кагылмый. Татарның һәрбер иҗаттармагына име, без глобаль дөньяда яшәгәнлектән безнең бөтен өлкә дә глобальләшә. Һәм шушы халыкка салына име. Ләкин шул вакытта артык консерватизмга да бирелмәсеннәр. Ниндидер бер артын урталык булырга тиешме? Фасына үзебезнең йөз, үзебезнең үзаң белән бәйле һәм заман таләбе белән бәйле. Менә 2 метр оңга, 2 метр сулга ярам дип саныйм мин. Шушы урталык барганда безнең шуннан да горурланырлык театрларыбыз булачак, татар театры булачак дип бер сүз белән бергәләштереп әйтсәк, татар театры булачак, татар җыр сәнгате булачак. Чөнки аз гына син көнбатышка карадым исә, син татарлыгың югала. Аз гына мин татар дип, менә шушы милли төсмөрне артык ала башласаң, аның заманчалыгы да югала. Шунысы да бар. Ул әзрәк кенә теге музей экспонатына әйләнеп калырга мөмкин. Бездә бит яраталар, я тегендә, я монда. Яисә бик каты шишенеп ташлый, яисә бик каты киенеп ташлый, теге орнаментлар белән. Урталыкны табырга кирәк. Чынлап та бу фикерем миңа бик тә ошый. Бу синең фикернең яшәүнең хакы бар. Һәм инде кирәкле кешеләр ишетер дә, нәтиҗә ясар дип ышанам, өметләнәм. Чөнки син үзе тәҗрибә җыйгансың, бу инде акыллы кеше әйткән сүзләр. Рәхмәт, рәхмәт. Айваз, сиңа бик зур рәхмәт бүгенге безнең әңгәмәгә килгәнең өчен. Бетте дәмени? Вакыт тапканың өчен. Ну, кем әйтмешли, бер-беребезне туйдырып бетерү, тамашачыларны туйдырып бетерү кирәк нәрсә түгелдер. Тип кирәкле фикерләрне сөйләштек дип уйлыйм. Син ничә уйлыйсың? Мин әле бу язманың дәвамы булыр дип уйлыйм. Чөнки театр әйтеп узуымча миңа чит өлкә түгел, миңа якын өлкә. Шуңа күрә Алла бирсә, мин үзем ишәр түгел. Ләкин киләсе очрашуларга кадәр тагын чакырырсыз дип өметләнеп саклашам. Без дә өметләнәбез. Әле сине икенче чакырган хәтле тагын башка төрле сораулар туыр, башка төрле фикерләр туыр. Шулай итеп, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа чакырганга. Хезмәтеңдә һәм шулай гаиләңдә тынычлык, иминлек, татулык булсын. Бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.